Мен бик яратып укыйм. Анда төрле вакыйгалар, кызык-кызык истәлекләр, программа әйбәт кенә килә анда. Һәрвакыт бөтен яңалыклар, безнең хуҗаларның киңәшләре, акыллары белән әйткән сүзләре, башка кирәкле яраклар, тормыш вакыйгалары. Шулар буенча бик күңелле яратып укыйбыз анда. Алла бирсен сезгә ярдәм, тырышлык. Безнең өчен газетны һәрвакыт вакытында чыгарып, истә калырлык күңелле булсын һәрвакыт. Бетте? Маяк газетасын күптән алам инде. Әгәр дә аның теге бәләкәй ике битлесе генә килсә, аны да жүгереп чыгып алам кич белән. Укысы килә беренче битендә бөтен кыскача яңалыклар бит инде. Яңадан инде анда район яңалыклары, авыллар турында күбрәк инде. Нинди төзелешләр, нинди яңалыклар бар, барсы да языла бит инде. Кеше өчен языла барсы да. Анда ялган әйбер юк инде. Яратып укыйбыз. Аннан соң барлык кешеләр, алар гомер иткәннәр, гомер буенча алар матур булып утыралар, әти ялгыз кешеләр гомер буе ялгыз да торалар бит әле. Аның өчен бит инде кирәктер инде менә. Сөйләшү, интервьюлар алу кирәктер инде. Конкурслар кирәк, конечно, шуннан искә төшә бит инде ул. Нәрсәкәй буенча да. Рәхмәт, аны уйлап табарга да кирәк. Сезгә тыныч кына эшләргә язсын, матур итеп язарга, фикерләрегезне матур иттереп эшләргә яратам мин. Укырга да яратам, булай газетагызны да тикшереп торам, сезнең алышынган икән, дигә бик зур рәхмәт, булай якын итеп, булай итеп уйламаган идем әле мин. Килергә тырыштым. Рәхмәт яусын, исән сау эшләгез.